Selam sizge milletteşler. Zor tüzümsüzlük bilen Yaşlık Tavışı hit paradın başlap jiberem. Jirçilarыбыз boş vakitlarında nişlerge yaratalar. Bu hakta aldağı minutlarda sileşirbiz. Min Iliza Gaysini barlık rezidentlarыбызның hobbilari turunda biliştim. Hazır sizge de silermin. Başlayыбыз. Nişik kine tilemesek de tik bir jirçi bilen soğbulaşır vakit kelip jitti. Alar Rifat Hüsniyarov hem Jamal. Uңuşlar sizge yigitler. Kimsin huzenkin yaratan şuna ben Kimsin huzenkin ele de san tügen Topşuruğubuzның iň tantanalı mizgili premyerani birgelep qarşı alabız. Gailebіз tatulup, jırlaşıp yaşigeli Anlap sizi bir-birimizni sıraşıp tarık haline Bəxti qaydan kile tamamı kökten Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Bəxti Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Ey negizlərin suatmıyıq biz Tanış bulsun orunlar Şulay jırlap birge utarasın Bizning kelgen bulanlar Bəxti qaydan kile tamamı kökten Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Bəxti qaydan kile tamamı kökten Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Gaile işi nurlu bulsa, jırlı bula tabınlar Jan jılısın, soğutmayşa tatu yaşik tuğanlar Bəxti qaydan kile tamamı kökten Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Bəxti qaydan kile tamamı kökten Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Siz yakınlarım bulğanğa jırlap yaşim bəxtdən Jırlap yaşim bəxtdən Gülnar Zaripovanың хоббилары ел фасылларына бөліне екен. Қыш күнлерінде шаңғы, темір аяқ болса, жайын ролик велосипедларда желдірерге яратам деп келмайды ол. Хоббида, спортта актив яшау рәуіші һәм көңіл тынышлығы да. Міне бит, барысында бір орынға жиған. Әфәрин Гүлнар, юлларың һәр вақыт тигіз һәм ашық болсын. Şakır
шексізлікке мен келермін еркем мен сыңламам Ерақтағы жылы қияшым сен шетиятларның сөзін тыңламам жанар арасында жепсілерді бір нәрседі үзі алмашу бірге салған сүю көпірлері Юғанлыйдай сіз қоймаю Шу шексізлік бізні өзінігі Ерте болмай бізге еш нәрсе Зор үмітлер бағлап яшикәлі Қауышырбыз Аллах тілесе Жанар арасында жепсілерді бір нәрседі үзі алмашу бірге салған сүю көпірлері Юғалыйдай сіз қоймаю Шақыр мені иксіз шексізлікке Жанарыма менің дәуа керек Біздің кебек көкте қауышқаннар Ғашық жанар әлі жерде сирек Жанар арасында жепсілерді бір нәрседі үзі алмашу бірге салған сүю көпірлері Юғалыйдай сіз қоймаю Жанар арасында жепсілерді бір нәрседі үзі алмашу бірге салған сүю көпірлері Юғалыйдай сіз қоймаю бірге салған сүю көпірлері Юғалыйдай сіз қоймаю Дусларым, сіз білесізме? ТМТV телеканалында Яңа Йылдыз 3 проектына старт берілді. Әйе, барлық ижатқа тартылған егетлер қызлар, дүния сізні ишетірге тиіш. Тез арада ТМТV-нің рәсми сайтына кіріп, ғаризаларыңызны қалдырырға ашығыз. Оңышлар сізге! Сөйіті жүмбіріленген шағақларымда Теңсінмедің гүл бақшамны ұрап бұздың Оңламадың
Житсе сулахатта иң затлы гөлләр, үз таҗларын аша язың серлеләре. Язда дими, көздә дими, шау чәчәктә мәхәббәтнең парлы-парлы бөреләре. Керфегемнән базлы чыклар тамган чакта, үбеп юатучым син булмадың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сокланма да, акланма да син санладың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сокланма да, акланма да син санладың. Җырчы Айнур Галләмовның эше дә, хоббие дә бер үк. Ул да булса иҗат, концертлар, бәйрәмнәр. Бер карасаң ял итү кебек кенә, икенче карасаң эшлисең дә. Бу бит идеаль тормыш дип елмайды Айнур үзе. Менә шундый тормышка гашык булган Айнур хит парадыбызның чираттагы урынын яулады. Котлыйбыз һәм чыгышын карыйбыз. Nasip yarın dipsiden yarattım, bari sen diye bäğrem can attım. Ник şulay buldu, yıllar ayrıldı, бар kışlar idik, kanat koyrıldı. Kişede sinsiz, bugün de sinsiz, sina da belki yoldur minsiz. Günlerini yanam, yalnızım kalan, izlip sağınıp kanda uyanam. Kişede sinsiz, bugün de sinsiz, sina da belki yoldur minsiz. Günlerini yanam, yalnızım kalan, izlip sağınıp kanda uyanam. Yitireşmedik mehabbet için, Жеңілгенне сынадық сүйінің пешін. Шын болмағанмы әлі ярату, ипирек болды жанны ялату. Кешеде сенсіз, бүгінде сенсіз, сиңа да бәлки ауырдыр минсіз. Түннәрін янам, ялғызым қалам, ізлеп сағынып таңда уянам. Kişede sinsiz, bugün de sinsiz, sina da belki ağırdır minsiz. Günlerin yanam, yalnızım kalan, izlip sağınıp tanda uyanam. Elde seni tügel min küten, yarattın meni anasın bilen. Ezilmey kalgan ümitler jemlere küte haman senin kilüne. Kişede sinsiz, bugün de sinsiz, sina da belki ağırdır minsiz. Tünlerin yanam, yalnızım kalam, izlip sağınıp tanda uyanam. Kişede sinsiz, bugün de sinsiz, sina da belki
Алдағы басқышта Лилия Ягуда Сафар. Минем буш вақытым юк диярлек. Шуңа күрә хоббиларга вакытта калмый дип елмаеп җавап бирде ул безгә. Менә шундый торыш эшчән инде ул Лилия ханым. Эшендә зур уңышлар телибез һәм клибын карап китик әле. Яшигәле шундый итеп арысыкта уз демик Иртәләргә юлыкканда бирешә башлый ине Яшигәле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Яшигәле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Үткәнәргә үпкәләмик бүгенгә кадерлек Дошманнарда көнләшерлек итебез яши бәлик Яшигәле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Яшигәле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Авырганда кызгандырып сузылып ятмыйк әллә Мәтрүшкәле шәйләр эчеп саулыкны саклыйк әле Яшигәле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Яшигәле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Шоу-дуэт Джуз кызларының хоббиларына килгәндә, Айгөл Зайнуллинаның исә бөтен тормышын музыка алып тора икән. Ә менә Иркә Гыйнем Хаматова буш вакытында балык тотарга яратам дип сөйләде. Кызларның фикерләрен ишеттек. Хәзер чыгышларын карап китик. Игътибар экраннарга.
Алдағы позицияда Алия Бәдретдинова. Хобби турында Алия булай диде. Минем эшем хобби белән бәйле булу бу бик зур бәхет. Мин яшьләр иҗат үзәгенең директоры булып эшлим. Буш вакыт чыкты исә җырлыйм. Гомумән иҗаттан ерак йөрмим. Шунысы куандыра дип уртаклашты Алия. Синең җырлавың да күпләрне куандыра, Алия. Сиңа уңышлар теләп, сүзне үзеңә тапшырабыз. Яратырга сиңа тиңдәр булмаганны хыял димен, ләкин телим син хыял минем җаным, ә мин сиңа кем, синең шәүләңдә барсы үткәнме, син беренче. Син бердән бер инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем, тик сине эзләде күзләрем, син киттең, югалдың, мин синсез калдым, бәләмә җитәр, җибәр. Мине дөньямны, мин барлыкка китердем буямны, ләкин беләсем килә, уйнадың икән нигә, әйтче кем соң мин синең күләгә, бер кирәкмәгән, син беренче. Син бердән бер инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләде күзләрем, югалды, мин синсез калдым, бәләмә җитәр, җибәр. Яшь җырчы Арина Юртаева бөтенләй иҗатка чумган булса кирәк. Ник дип сорыйсызмы? Чөнки хоббида бары тик иҗат белән бәйле.
Буш вакытта җырларга, рәсем ясарга һәм биергә яратам диде ул. Менә бит, күпме файдалы эш башкара ул. Афәрин, Арина. Гүлназ Кашапованың хоббиі бары тик музыка белән бәйле икән. Буш вакытында җырларга, яңа образ турында уйлану икән аның иң яраткан шөгыле. Нәрсә генә әйтсәң дә үз хезмәтенә җаваплы карый ул. Афәрин, Гүлназ, хәзер синең чыгышыңны күзәтер вакыт җитте. Җилләре кебек сөеп назлап, үстердең син безне әнекәбез. Мәңге сүнмәс җылы назларыңа, барыбыз да рәхмәт әйтәбез.
Таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга Жылы караш безнең өчен, сүнмәс йолдыз барыр юлларда. Ходаемнан сиңа гомер сорыйм, җитсен диеп озак елларга. Шатлыкларга сөенеп, таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга күренеп. Улың белән баштан сыйпап алсаң, тормыш авырлыгы югала. Синең мәхәббәтне тоеп яшәү, олы бәхет шушы дөньяда. Таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга күренеп, бәхет шатлыкларга күренеп. Бу атнаның лидерларын беләсегез киләме? Хәзер бергәләп ачыкларбыз. Тик әлегә барлык катнашучыларны барылап алыйк. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән. Сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән. Җаннар арасында җепселәрне, бер нәрсә дә өзә алмышу, бергә салган сөю күперләре, югалыйдай сез калмаю. Керфегемнән бозлы чыклар тамган чакта,
Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Алда безнең Айгөл Шәрәфиева. Минем өчен җыр хоббида яраткан эшемдә. Җырлар иҗат итү әле яңа барлыкка килгән яраткан шөгылем булып тора. Алып баручы булып чыгыш ясарга яратам, дип уртаклашты Айгөл. Барлык эшләреңдә уңышлар гына юлдаш булсын. Әлегә Айгөлнең җырын тыңлап китик. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Нечкә инде күңелем, кылларына чиртмәк багылма. Нигә һаман елмаясың димә, рәхәт миңа күңелем елмая. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Китеп торса күңел кылларымның, җырларымның иң моңлысын җырлыйм. Таң җилләре пышылдыйлар миңа кушылып, яңа сулыш күкрәк тутырып сулыйм. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Зәңгәр офыкларга баксаң назлы кояш, минем күңелемдә җылысы. Болытланмас күңел күгем булыр аяз, күңелем кояшы яктысы. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Үз кояшым балкый күңелемдә. Әллә нинди зур нәтиҗәләр ясарга кирәк түгел. Җырчыларыбыз барысы да тырыш, эш сөйшән һәм вакытында ял итә дә беләләр. Аларга афәрин дип әйтеп, бүгенге тапшыруга нукта куябыз. Сезнең белән мин Илүзә Гайсина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр